Assalamu alaykum hurmatli tomoshachilar, din qardoshlarimiz. Assalamu alaykum hurmatli Radif Hazrat. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Irtamizning har birimizga da yaqinlarimizni yo'qoltib oshishini to'tirga to'g'ri keladi. Chunki bu dunyoga biz birimizda mangilikka kelmadik. Bu vaqtda inglarimizga tushgan hasratni durust ko'tarib bo'lib ham marhumlarni so'nggi yo'lga hurmatli uzatuv bizning tub burushlarimizning birisi bo'lib turadi. Aliga temaga biz bugun Ko'kmara rayoni imom muhtasibi Radif Hazrat bilan сөйләшербез. Radif Hazrat, kishini so'nggi yo'lga uzatganda nindey qoidalar o'talarga tegish? Eng birinchisi albatta kishining vafatına әзерләнгән кешеләргә ул җиңелрәк бирелә, ләкин күп вакыт кешеләр аның вафатына әзер булмый, яки берәр фаҗигада, яки кисәк кенә кеше үлеп китә. Әлбәттә, мондый вакытта кеше югалып кала, ләкин әгәр дә кеше инде урын өстендә ята икән, ул вакытта туганнары, якыннары да аңа әзер була. Шуңа да нәрсә эшләргә соң бу очракта дигәндә иң беренче Аллаһка шөкер безнең инде хәзерге көндә динебез күтәрелә, динебез ныгый, һәм һәркем инде Аллаһка шөкер теге танышлары, белешләр аркылы хәзрәтләргә чыгалар, сират караучысына чыгалар, мәсәлән, абыстайларга дәшәләр. Авылларда инде үзләренең шул хәзрәтләргә баралар, шәһәр җирендә инде якын тирәдәге мәчетләргә баралар, мәсәлән, һәм нәрсә эшләргә дигәндә, әлбәттә, дәүләт куйган кануннары бар. Иң беренче нәрсә эшләнергә тиеш. Әлбәттә, инде мәсәлән, туганың вафат булды икән, әлбәттә, моны инде иң беренче безнең шифаханәләр белергә тиеш, нәрсәдә, ничек, ни өчен вафат булган, шул ук мәсәлән, фельдшерлар аны кагазын язып бирә, яки врачлар, мәсәлән, терапевтлар аның кагазын язып бирә. Кирәк вакытта инде әлбәттә яшь кеше кисәк үлеп китә икән, андый вакытта менә аны яру очраклары да бар, ләкин әгәр дә кеше нәрсә беләндер ширли икән, менә без үзебезнең мөхтәсибәттә хәзрәтләр арасында да җибәрдек, аны халык та мөрәҗәгать итеп алалар хәзрәтләрдән. Бар федеральный закон, мәсәлән, инде кеше вафат булды икән, аны бит ярырга тиешләр шулай бит. Ләкин әгәр дә кеше ширләп ята икән, аның шире билгеле икән, ул вакытта безнең районыбызның баш табибы да каршы түгел, мәсәлән, терапевтлар да каршы түгел. Кеше үз теләге белән заявление яза баш табибы исеменә. Аны мәсәлән үзе исән вакытта табиблар тикшерәләр, аның чыннан да шундый шир, мәсәлән, ул шундый ширдән үлеп китәргә мөмкин. Аны инде терапевт беркетә үзенең амбулаторный карточкасына, шушы карточка белән, мәсәлән, ул үлеп китә калса инде, шушының буенча гына аңа справка язып бирәләр, ул вакытта мәсәлән ярмыйлар, чөнки бу бик мөһим, моның өчен инде кешеләр әлбәттә борчылалар. Ләкин күп вакыт әгәр дә кеше кисәк кенә үлеп китә икән, яки мәсәлән, аны инде теге насильственный смерть дип әйтәләр, теге берәр төрле үтерү булырга мөмкин дигән очракта, мәсәлән, ул вакытта әлбәттә тикшерәләр, карыйлар, аның инде үзенең аерым процедурасы бар. Һәм аннан соң әлбәттә участковыйлар безнең менә эчке эшләр бүлеге, аннан кагаз булырга тиеш, алардан да алар белән дә килешенгән булырга тиеш, алар да киләләр, карап китәләр, ничек нәрсә, кайсы җирдә вафат булган. Һәм әлбәттә инде аннары безнең шушы дини юлларыбызга туры китереп, менә Аллаһ Тәгаләнең теге Коръәне, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи сөннәте буенча без инде кешене соңгы юлга озатуга әзерлибез. Ул вакытта мәсәлән төн саклыйсы булса инде кыйблага шул аягы белән каратып куялар да, өстенә каплап инде кешене төннә инде хатын-кызлар саклыйлар гадәттә. Бу очракта мәсәлән төннә инде аны янда, димәк, кеше өзелми килеп чыга. Һәм инде иртәнге якка килгәндә анда инде килү, ю процессы, әлбәттә зиратка бару, казу процессы, менә зиратны инде әлбәттә сөйләшәсе, зират караучысы белән күп вакыт инде хәзрәтләргә дәшсәләр халык. Хәзрәтләр аның бөтенсен килиләр, җирлек башлыгына да хәбәр итәргә кирәк, аның кагазын да күрсәтергә кирәк. Ягъни монда инде әйтәләр бит ничек дип, мәсәлән, сынау килә икән, ул бер кешегә генә килми. Ул бөтен тирә-юнә килә, монда бөтен авыл тирә икән, бөтен авыл куба, якын тирәдә, мәсәлән, шәһәрдә булса, якын тирәдәге урамнар, танышлар, берешләр бөтенесе киләләр. Аллаһка шөкер инде имин, хәерле тормышта яшибез. Кешене затырга инде Аллаһка шөкер андый проблемалар булганы юк, ләкин әлбәттә моңа кеше әзер булырга тиеш. Бу процессы инде менә ничек тышкы яктан бара, ички якка килгәндә әлбәттә мәсәлән вафат булган туганың, мәсәлән, әгәр дә ул үлем түшәгендә ята икән, аңа инде ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ кәлимәсен әйттерү, мәсәлән, әгәр дә ул бу дөньяда намазда булган икән, уразаларын тоткан икән, иншалла, аңа инде бу сүзне әйтүе җиңелрәк булачак. Әгәр дә ул бу сүзләрне кабатламаган икән, әйтмәгән икән, аңа әлбәттә авыр булачак. Шуңа күрә без чакырабыз инде, менә безне чакыралар дип әйтәм инде хәзрәтләрне. Кеше үлем түшәгендә ятканда аңа ясин укыйбыз, мәсәлән, аңа инде
ла илаха иллаллахны әйтергә тырышабыз. Һәм менә Ясин сүрәсенә килгәндә күп вакыт кешеләр куркып калалар, әгәр дә үлем түшәгендә ята, авырта икән кеше бик каты. Хәзрәт килеп Ясин укыса, димәк, хәзер тизрәк котылырга телиләр моннан дигән шикелле шундый моментка да, ләкин алай түгел. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәллям әйтә, Ясин сүрәсе укыла икән кешегә, яки ул яшәп китүенә, хәле яхшыруга бер җиңеллек була. Үзебезнең, мәсәлән, мин үзем Камышында шундый бер очрак булды, инде бер абый үлем түшәгендә ятканда, аңа авылда үзебезнең Илдархан хәзрәт мәсәлән төшеп 3 мәртәбә 3 көн рәттән Ясин укыды. Ул әле Аллаһның рәхмәте, ярты елмы, 1 елмы яңадан яшәде, әле аягына басып йөрде. Шуңа күрә ул аның хәлен җиңеләйтә. Әгәр дә инде мәсәлән аңа ахирәткә күчергә икән, ул вакытта үлемен җиңеләйтә. Шуңа күрә Ясинне укыйбыз. Моның инде бернинди куркынычы юк. Һәм әлбәттә инде шушы туганыбыз мәсәлән җаны тәненнән аерыла икән, ул вакытта нәрсә эшләргә дигәндә күзләрен йомтырабыз, шулай бит инде. Менә Ясин сүрәләрен уку әлбәттә кешегә бер җиңеллек бирә, ахирәткә күчәргә инде. Әгәр дә мәсәлән үлеме хәерле икән, ул вакытта инде ул җаны чыгуга бер җиңеллек була. Ләкин монда шушындый бер очрак бар, мәсәлән, күп вакыт авылларда яки җирлекләрдә хатын-кызлар, безнең абыстайлар, алар беләме, белмим инде, һәркем үзенекен тукый, мәсәлән, үзләренең өлешләрен кертергә ашыгалар, анда кәфен кисү буенча, башкалар буенча. Хәзрәтләр арасында бик алай бәхәс чыккан ишеткәнем юк, ләкин инде хатын-кызлар арасында күп вакыт миңа килеп бераз моңзарларын белдерәләр. Менә бу очракта да әйтәсем килә менә туганнарына, әгәр дә кеше кай вакыт мәсәлән иртәнге якта вафат була, яки илгә кадәр вафат була, ул вакытта әйтәләр, менә хатын-кызлардан күбрәк чыга инде, ачуланмагыз, ләкин алардагы кая сразу күмәсең инде, без ашыктырырга дибез, мәсәлән, алар әйтә, юк, инде бер төн кундырырга кирәк, имеш кешедән кутылган шикелле. Менә ул нәрсә, ул дөм теге башта булырга тиеш түгел. Ни өчен дигәндә, чөнки кешенең җаны тәненнән чыкты икән. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәллям әйтә, аны дия тизрәк җирләргә ашыгыз, чөнки аның җаны шундый авыр хәләт кичерәчәк, ул һәр вакыт көтүдә була. Мәсәлән, әгәр дә син өйдә торасың һәм синең тәрзәдән күрәсең, тегендә инде бер төрле ураган, торнадо килә, мәсәлән, һәм ул синең өеңә таба килә, шулай бит. Һәм син күрәсең, син качып котылгысыз бер урында нәрсә эшләргә белмисең, чыксаң да белмисең, калсаң да белмисең, һәм синең әлбәттә йөрәк тибешең дә арта, әлбәттә куркуың да арта. Менә җаны тәненнән чыккан кеше, тәне җиргә күмелгәнче шушы хәләттә дип әйтелә. Ягъни ул бик авыр хәләттә. Шуңа да әйтәбез ашыктырырга, тизрәк җирләргә, тизрәк күмеп куярга, ягъни инде аның җаны тынычлыкка ирешсен, тынычлыкка, ягъни күмелгәч, аның бер кат тынычлык алсын дип. Шуңа да менә бу мәсьәләгә игътибарлы булырга, һәм кеше күп вакыт белми шул мәсьәләне, корбан чалганда бар шушы момент, караңгы төшкәч чалу мәкрух, ягъни урысча нежелательно. Караңгы төшкәч, чөнки аның теге чалганда кайсыр агзалары күренмәскә мөмкин һәм башкалар, ягъни анда бит нәрсәләр кисәргә тиеш. Ләкин хәзерге вакытта теге современный технологияларында прожекторлар һәм башкалар, хәтта кич белән инде көндездән яктырак итеп эшләргә була. Проблема юк, шуңа да кеше бутый менә шушы корбан чалу һәм мәйет җирләү белән. Кай вакыт шалтыраталар хәзрәт, мәсәлән, кыш көннәрендә сәгать 3-тә кояш бай, караңгыда күмәргә ярыймы соң, то есть бернинди проблема юк, әгәр дә инде яктыртырга була икән, әгәр дә мәсәлән, хәтта шундый очраклар булды, машина фаралары белән зиратка яктыртып куеп, мәсәлән, шулай мәетне җирләгән вакытлар булды. Аның бернинди куркынычы юк, бернинди проблемасы юк. Хәтта мәсәлән, шул ук Мәккә, Мәдинә җирлегендә 5 намаз икән, 5 намаздан, һәр намаздан соң җиназа һәм һәр намаздан соң кешеләрне инде җирлиләр, күмәләр, анда бер проблема юк. Шуңа күрә бездә дә аннан ниндидер проблема ясарга кирәкми, аны әйтергә кирәкми, теге имеш туганнары арганнар, туйганнар икән, бу кешедән тизрәк чыгарып ташларга теләр икән, юк, алай түгел. Киресенчә, шушы вафат булган кешегә кадер, хөрмәт, ихтирам йөзеннән аны тизрәк җирләүне ашыктырырга кирәк. Менә бу күпкә хәерлерәк. Рәдиф хәзрәт, җавапларыгыз өчен Аллаһның рәхмәте яусын сезгә, киләсе очрашуларга кадәр. Амин, Аллаһның рәхмәте булсын, насыйп булсын, иншалла, амин.